Чыннан да, сабыйның күңеленә бала чактан ук кереп калган матур хатирәләр аның күңелендә гомер буе саклана. Ул аны еллар узгач та сагынып искә ала, дусларына сөйли. Оештыручыларның максаты да әнә шуннан гыйбарәт. Чөнки балалар яшьтән үк үзләренең гореф-гадәтләрен, милли бәйрәмнәрен белеп үсәргә тиешләр. Сабантуй вакытында бит инде алар милли уеннар белән танышалар, татар җырлары җырлыйлар. Аннан соң татар халык ашлары күргәзмәсе оештырыла, аларны да белеп үсәләр балалар. Ульян шәһәренең Садко балалар бакчасында 400 дән артык төрле милләт балалары йөри. Шуңа күрә биредә һәр халыкның да милли бәйрәмен игътибарсыз калдырмыйлар. Без бакчабызда тырышабыз һәр елны, ел ел дәвамында, уку елында уздырырга төрле төрле мероприятиеләр. Уздырабыз чуваш, татар халык бәйрәмнәре, рус бәйрәмнәрен, мордва, чуваш бәйрәмнәрен. Һәр бәйрәмдә балалар актив катнашалар, шулай ук әти-әниләр дә актив катнашалар. Төрле бәйрәмнәрдә төрле халык уеннарын уйныйбыз. Җырларын җырлыйбыз, шигырьләрен сөйлибез. Тагын шунысы да кызык, бәйрәмнәрдә татар балалары чуваш телендә сөйләп уеннар уйныйлар. Татар бәйрәмендә чуваш бәйрәмнәре татар телендә җырлап, татар телендә сөйләп, татар уеннарын уйныйлар. Бүгенге Сабантуй балалар бакчасында узса да, оештыручылар бәйрәмнең бер генә элементын да төшереп калдырмаганнар. Хәтта ат чабышын да үзләренчә оештыра алганнар. Приготовились. Раз, два, три, начали! Беркемгә дә сер түгел, мондый бәйрәмнәрне ата-аналар ярдәменнән башка һич кенә дә уздырып булмый. Ата-аналар костюмнар белән булышалар. Өйдәге национальный блюдолар, алар тоже аларныкы, ата-аналарныкы. Ата-аналар күрдегез үзләре дә бик яхшы иттереп, тырышып катнашалар. Аларны кыздырып торырга түгел, үзләре тотына алалар алар уйнарга. Безнең ата-аналар яхшылар. Римма ханым белдергәнчә, басуларда игеннәрне, бакчаларда көзге уңышны җыеп алгач, сентябрь аенда алар беренче тапкыр халкыбызның Сөмбелә бәйрәмен уздырырга да ниятлиләр.